Республикабызда туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру төрле кызыклы проектлар ярдәмендә тормышка ашырыла. Бу аеруча быелгы милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында мөһим. Республикабыз район авылларында да милли чаралар үткәрүгә зур әһәмият бирелә. Шундыйларның берсе Чистай районында да узды. Теманы Фәннур Хәсәнов дәвам итә. Татарстан Республикасы территориясында яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән мәгариф өлкәсендәге республика программаларын гамәлгә ашыруда Чистай муниципаль районы мәктәпкәчә белем бирү оешмалары актив катнаша. Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме районның 3-нче номерлы балалар бакчасында булып аралашып кайтты. Безнең 3-нче номерлы Кояшкай балалар бакчасы милли мәдәни тәрбия белем бирү буенча Чистай шәһәребезнең бердән-бер балалар бакчасы булып тора. Бакчабыз сабыйлар күңеленә асыл сыйфатлар, ил сөярне тәрбияләү бурычын без 1993 елдан бирле башкарабыз. Milli tәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык. Шуңа да балалар бакчаларында ике телне дә яхшы белгән балалар тәрбияләнергә тиеш. Без инде Кояшкай балалар бакчасы, бу инде иң кичкенәләр. Без инде беренче кичкенәләр төркеме, кыңгыраулар төркеме дип аталабыз. Без кичкенәдән үк инде балаларны татарча, татар халкына, татар милләтле булып үссеннәр. Аларның гореф-гадәтләрен белеп үссеннәр. Шулай менә кичкенәдән үк бишек җырлары өйрәтәбез. Чөнки бишек җырлары татар халкында иң ләззәтле җырлар. Бүгенге көндә милли мәгарифкә республика күләмендә зур игътибар бирелә. Яшь буынга туган телне, әдәбиятны, тарихны, мәдәниятны өйрәтү әһәмиятле юнәлешләрдән санала. Безнең татар халкыбыз гемергә үзенең милли киемнәре белән дан тоткан. Ул матур калфатлар, ул изүләр, ул түбәтәйләр, ул матур күлмәкләр, камзуллар, матур итеп бизәгән татар бизәкләре белә. Һәм инде читекләр. Менә карагыз әле балалар, нинди матур читекләр әйеме? Бүген безнең тәрбиячебез Рәзинә Рузалевна да балалар белә, аларның якыннарына матур итеп читекләр бизиләр. Әйеме балалар? Сез кемнәргә бизисез бу читекләрне? Газиз улым, син кемгә бизисең? Әнигә. Менә бит, Алсу, син кемгә бизисең? Әбигә, дәвәнигә. Хатırlardan korkmasın, ütkənini unutmasın, belsin yırak babalarının, ni kikənin, ni çıkanın, ni dımunlar, ni dıkıyer, bizge kaldırıp kitkənin. Чистай җирлегендәге Ак калфаклар оешмасы белән кулга-кул тотынышып эшлибез. Ак калфак оешмасының да безнең дә барлык эшчәнлегебез телебезне, динебезне, милли традицияларыбызны саклауга һәм яшәтүгә, мәдәни һәм рухи тәрбия бирүгә юнәлдерелгән. Ел буена оештырылган чаралар да барысы да бу максатыбызга хезмәт итәләр. Чистай районы мәгариф бүлеге тарафыннан һәр ай өчен аерым тематика тәкъдим ителә һәм ел дәвамында балалар бакчаларында бик күп матур чаралар үткәрелә. Халыкара туган телләр көне, милли бәйрәмнәр, гореф-гадәтләр, йолалар, шигърият көне, рус теле көне, милли киемнәр, ризыклар, традициялар. Фәннур Хәсәнов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез.